İkinci mertebe görevinde olacaksa bizim балаларыбыз, ұнықларыбыз шушы традицияларны дәвам итеп, шушындай матур традицияларга лайыклы булып яшәргә язсын. Рәхмәт безнең ветераннарыбызга, яшьләренә карамастан шушындай буталчык заманада дип әйтим мин дә, килеп безнең бәйрәмне отмечать итәргә безнең арада, безнең белән ул безнең Нөркәйдән менә Арсланов Мәзгәр абзый 34-нче елгы безнең Гомәр абый Кормаштан әле машина белән үзем киләм дип кырталашып үзе килде, водитель җибәрик дисәктәгән. Безнең отаклы моряк Мәхсүм абый ул инде экваторны бу якка да, теге якка да йөзеп, Сомали морякларын өйрәтеп, хәзерге заманда Сомали пиратлары дөньяны дер китереп, шуны воспитать иткән моряклар бар безнең каршыда. Рәхмәт, шулай ук безнең глава администрация Фәрит Нәвиршкә, ул безгә бик булышып, бу бәйрәмне үткәрергә рөхсәт итү өчен. Шулай ук өлкә мөдире Русия Скатынага, редакциядән яңалыкларны әйтеп торучы, яңалыкларны районга җиткерүче Альбина Шәрәфуллинага. Шулай ук үзебезнең егетләребез нәрсә дисәң дә теге оештыру гына түгел, үзләре әйдә дип торучылар күп. Безнең иң теге Сорманда иң актив егетләрнең берсе менә исемнәр белән әйтеп китәм: Фаил, Гайрат, Кәүҗәктән Айдар, Рангазардан Марат, Илнар Сорманныкы, молодцы. Менә шулар аркасында шушындай матур бәйрәмнәр үткәрәбез.